Ничек кенә өйләнәсе, буйдаклыкны ташлыйсы, кеше кебек гел бер хатын белән яши башлыйсы. Инде 30 тулганга да 15 ел вакыт үткән, яшь чакта йөргән кызларның баласы үсеп беткән. Кемнәр бар соң өйләнердәй? Дуслар, әйдә киңәшик. Ашыкмыйк, уйлап эш итик. Башта ипләп сөйләшик. Өйләнергә кирәк дип, инде күпме сөйлисең? 20 ел хатын сайлап, эш пошырып йөрисең. Кызлар дисең ярыйдасың, кызларга дәртең җитсә, ни эшләрсең 10 елдан үзеңнең рәтең бетсә? Беләм, синдәй шәп кияүне кызлар хөрмәт итәчәк. Төнләтик ятсаң инде, дәр итеп бетәчәк. Ярый, чигенер урын юк, инде кая китәсең? Я, әйтегез, хатын итеп, кемне тәкъдим итәсез? Яшьрәк булсын, чибәр булсын, минем сүздән узмасын. Карагыз аны, өйләнгәч аерылырлык булмасын. Чибәр булсын, Яшь тә булсын. сүзеннән дә узмасын. Карагыз аны, өйләнгәч аерылырлык булмасын. Менә кибетче Хәмдия дөньяны ут өертә, 50 килолы капчыкны бер үзе чөеп йөртә. Хәмдүштәй хатының булса, авылда яшәп була, аны җигеп яз көннәре бакча сукалап була. Хәмдүштәй хатының булса, дөньяда яшәп була. Хәмдияне яхшы беләм, начар кеше дип әйтмим, тик хатын миңа сукага җигү өчен кирәкме? Менә бухгалтер Фәния эши минем әнигә. Әйтегез, шул Фәнияне тәкъдим итмисез нигә? Кем ди? Бухгалтер Фәния. О, шидиме әнигә. Әйтегез, шул Фәнияне тәкъдим итмисез нигә? Тәкъдим итәбез, дустым, эш тәкъдим итүдәмени. Аның янына бер бик зур абзый килгәләп йөри. Ис алып ята Фәния, аның зурлыгын күрсәң, сиңа да отказ бирмәс ул, әгәр йорт салып бирсәң. Сиңа да отказ бирмәс ул, әгәр йорт салып бирсәң. Белегез, мин хатның кызга андый зур акча түкмим. Акчаны эшләп алам мин, миллионер кызын үпмим. Андыйларга өйләнгәнче лучше мин ялгыз ятам. Хатын кызга теләк булса, шәһәргә барып кайтам. Белдегезме? Лучше мин ялгыз ятам. Аппетитим бик ачылса, шәһәргә барып кайтам. Шәһәр дигәннән туктале, башыма бер уй килде. Рәмзия, синең классташ, хәтерлисеңдер инде. Баласы Гайша исемле, атасы Сәхабетдин, син аның белән солдатка киткәнче йөреп киттең. Беләсең, син өйләнгәнче тикшерү кирәклеген, характерын, буен, иңен. Һәм хәтта тирәнлеген. Ә синең эш беткән инде, кирәк түгел артык уй. Туган тумачаңа әйт тә бар да алып кайт та куй. Туган тумачаңа әйт тә бар да алып кайт та куй. Рәмзия ул яшь вакытта бик чибәр, юмарт иде. Син дә беләсең бит аны. Оялып торма инде, тик эш анда түгел, тыңла, мин көнләшеп сөйләмим. Яшь вакыттагылар өчен гаепләргә теләмим. Яшь чактагы гөнаһларны онытыйк, искә алмыйк. Алып кайтыйк Рәмзияне, бер мәҗлес ясап алыйк. Яшь чактагы гөнаһларны онытыйк, искә алмыйк. Алып кайтыйк Рәмзияне, бер мәҗлес ясап алыйк.